Максим Горький исемендәге кооперативта һәр тармакта эш тиешенчә оештырылып, 2020 елны уңышлы тамамлады. Хуҗалыкның еллык отчет җыелышында рәис Мансур Әхмәтов докладында икътисади финанс торышына җентекле анализ ясалды, планнар кабул ителде. 2020 елда барлыгы 2700 гектар ашлык культураларның, шул исәптән 1070 гектарда бодай, 805 гектарда арыш, 307 гектарда арпа, 63 гектарда солы, 150 гектарда кара будай, 205 гектарда борчак, 100 гектарда викалы солы. Барлыгы 60.116 центнер тулай җыем алынды. Һәр гектардан 22 центнер тәшкил итте. Ел дәвамында 32.441 центнер ашлык сатылды. Барлыгы 32 миллион 825 мең сум керем кирде. Рентабельность буенча 42.2% тәшкил итте. Җыелыш бар тырышлыкларын кооперативка багышлаган хезмәткәрләр Флюр Камаловны, Фәрүзә Янгировны, Нәсимә Дәүләтовны, Рүзилә Галиевны, Ринат Даутовны тантаналы шартларда лаеклы ялга озатудан башланды. Хуҗалык рәисе аларның һәрберсенә мактау, рәхмәт сүзләрен белдереп, бүләкләр тапшырды. Ары таба кооперативка яңа әгъзалар кабул ителде. Отчет җыелышында муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашып, Горькийлар эшчәнлегенә уңай баха бирде. Басучылыкта, терлекчелектә ирешкән уңышлары өчен алдынгы механизатор Мулла Нургалинга, Башкортстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгының саучы Гөлләрия Бакировага, бозау караучы Дәнисә Исламовага, муниципаль район хакимиятенең механизатор Азат Сабировка Авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталары тапшырылды. Җыелышта 2021 елга бизнес-план белән икътисадчы Гөлшат Сиддикова таныштырды. Чара ахырында 2020 елда югары производство күрсәткечләренә ирешкән кооператив әгъзалары хөрмәтләнеп, аларга акчалата премиялар, бүләкләр тапшырылды. Отчет җыелышын авыл үзешчәннәре музыкаль чыгышлар белән бизәде.